Федоровка районы Кара Аласык авылында дөньяга килеп, әлеге мәлдә Морак авылында гомер кисерүсе, кадерләрдән кадерле, газизләрдән газиз кешебез Кәүсәрия Хәли кызы Бикташеваны 65 яшьлек гомер байрамы белән тәбрикләйбез. Кадерлебез 1954 елның 4 ноябрендә дөньяга аваз сала. Мәктәптә белем алып, Стәрлетамак калаһына юллана. Онда культура агарту училищеһының театр бүлегенә укырга инә һәм тырышып укып, кулына диплом алгас, юллама буенча Яңавыл районына эшкә ибәрелә. Ушы белем усагының шаулы студент тормышы безне осраштырды, безне кавыштырды дип яза һезнең хәләл ефетегез Урал Гаязулы. 1975 елның февраль айында гөрләтеп туяһанык һәм Исәнгылда яшәй башланык. 1984 елда сакыру буенча Морак авылының район мәдәният һарайына эшкә кайттык. Кадерлебез район дәваханасында ла эшләне. 90нчы елларда инде үз эшебезне асып ебәргәс, баш көлләй ошо эшкә сумды. Күптән инде хаклы ялда булуына карамастан, гаиләм, балаларым дип янып көйеп яшәй ул. Уның ярдәменә, төпле кәңәшләренә без әле лә мохтаҗбыз. Эшебезне бүген егәндәребез дәвам итә. Айдар Башкорт дәүләт университетының экономика факультетын тамамланы. Айнур Рәсәй кооперация университетының Өфе филиалында 2нче курста укып йөри. Бүген һиңә 65 яшь. Гомер асылын елдар түгел, күңел киңлеге хакына карап билдәләү зарурдыр. Үз байрамыңды уртак булып, яратып һәм яраттырып яшәвеңә рәхмәт. Атаһы таңдарыңдың тыныс булуын, көткән мөгъҗизәләреңдең тормышка ашуын, балаларыңдың изгелеген күреп яшәвеңде теләйбез. Ходай һиңә сәламәтлек бирһен, хызламаһын аяк кулдарың, сирзе белмәй, кайгы күрмәй, япь-яшь булып калһын йөрәгең. Сәламәт бул, гел елмаеп яшә, бәхет кунһын күңелең түренә, барыбызга канат, терәк булып, талмай атла гомер үренә. Дип матур шигырь юлдары менән тамамлай тәбрик үҙен тугандарыгыз һәм гаилә дусларыгыз исеменән якындарыгыз. Тормыш иптәшегез Урал Гаязулы, кызыгыз Альмира, ейәндәрегез Айдар, Айнур, киленегез Гөлсем. Исеңдәме җаным синең белән тәүге кабат очрашулар. Шул мәлдән соң безнең гашыйк җаннар гомерлеккә бергә кавыштылар. Кулга-кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдән. Кулга-кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдән. Еллар уза без синең белән, шул күркәм шул гашыйклар. Туры булган безнең мәхәббәткә барча галәм хәрчә шаһитлар. Кулга-кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдән. Кулга-кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдән.
Мәхәббәтнең җимешләре булып, иминсә газиз балалар. Тырышканда барсын Ходай бирә, имин генә торсын дөньялар. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомер гөле бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомер гөле бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Минем гашык күзләр синең күздә.